Анар киткән вакытта председатель сорады, укып бетергәчен кая барасың дип. Мен әйтәм, мин Гөлбишкә генә укыйм, мин кая китсәм дә Алалар. диплом бирәләр безнең шул бит инде. Кызыл дипломга дик шуңа. Кызыл дипломга нигән кеше направление бирмиләр аңа. Үзе кайтылы шунда китергән может. Аннан соң инде алайса да мин ди сезгә ди, миңа ди кирәк ди. Главный бухгалтер вакытта бездән теге Газинров дигән абыйның ди. Газинров бик мактады сине ди. Bir katı buluşkansın ama bizni как раз техникумна җибәрәләр, годовой отчет төзегән вакытта. Bir семьяда, әле алар яшь кенә өйләнгән семьялар, шунда без инде бер туганнар кебек дус итеп шунда яшәдек. Мурзаевларда яшәдем мин. 5 ел бергә ашадык, бергә җыкладык, бергә эшләдек, бөтен эшне хәзер дә дус булып шул дәвам итә. Безнең җортта бу хатын-кыз эше, бу ир кеше эше дигән әйбер юк. Шулай беренче көннән шулай, хәзер дә шулай. Бүген иптәшем утын жара икән, мин утын ташыйм. Например, бүген ул утын кисә икән, мин утынны биреп торам. Бүген мин аш пешерәм икән, ул бәрәңге ашый.